матур яз айы галәмдә тантана итә. Бүген үзенең алтын юбилеен, 50 яшь тулу көнен зур Чиркли авылында гомер кичерүче Мавлютова Наилә Фазлиевна каршылый. Аны әлеге күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән яраткан тормыш иптәше Айса Равил улы котлый. Дөньяда андый бер генә хатын-кыз бар. Һәм нәкъ менә аңа бу көнне иң ачык күк йөзе, якты кояш һәм диңгез кадәр чәчәкләр телисем килә. Син һәр чак минем белән янәшә, һәм мин язмышыма сине хатыным дип атау бәхете өчен рәхмәт белдерәм. Котлыйм сине, минем иң кыйммәтле булган ярты җаным. Менә шулай тиз арада көннәр уза, ә без шулай ук бергә яңа кавышкан шикелле кадерле хатыным. Миңа синең иң яхшы һәм шул ук вакытта эш сөйшән, үзе көчле хатын-кыз дип әйтүе оят түгел. Чөнки син минем сайлаган алтыным һәм мин яратам сине моның өчен. Хатыным минем күпләргә үрнәккә куярлык. Гомердә тавыш күтәреп мөрәҗәгать итми. Киресенчә, гел ирне ир итеп санап, балаларына ягымлы әни була ала. Барысы өчен бүген туган көнендә рәхмәт әйтәсем килә. И хатыным, бик күпләрне түздең дә, түзәсең дә. Яратамын сине көчле, син моны беләсең дә. Белсәң дә ул артык булмас сөюемне сөйләргә. Гафу ит рәнҗеткән булсам, яратканым диергә. Уйласам мин узган тормышымны, күз алдыма килә елларым. Рәхмәт сиңа җаным, олы рәхмәт. Синең белән мин бәхетсез кеше булмадым. Пар канатым булып яшә мәңге, сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Сине биргән миңа Хак Тәгалә, рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан, терәк булып кына кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен. Яратамын сине бәгърем. Минем иң сөекле кешем, таянышым, ышанышым, бар тормышыма яктын нур сибеп торучы тормыш иптәшем. Еллар үткән саен тормыш үтә, һаман синдә минем күңелем. Туган көнең, олы юбилеең белән чын йөрәктән тәбрик итәм сине кадерлем. Уртак безнең шатлык, борчулар да, син бит минем ныклы терәгем. Тигезлек һәм саулык теләп кенә син дип тибә кайнар йөрәгем. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насыйп итсен Аллаһы бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Кадерле Наилә Фазлиевна, тормыш иптәшегез Айса Равилович бүгенге бәйрәм иртәгезне нык матур айтырга теләде. Шуңа алдагы җырны сайлаган, ошар дип сезгә өметләнәбез. Бәхетле булыгыз. Мәхәббәтне юлдаш итеп, бер кашыктан башлап китеп, курганбыз дөньябызны. Гаиләбез киңлекләреннән, бәхет биеклекләреннән, булганбыз улы кызлы. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, миңа авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Бәхет юлы җиңел түгел, төрле юллар белән килдек, тапканны югалтмадык, булганын арттыра бардык, гаилә балалар дип яндык, тырыштык сынатмадык.
барган işin bardan, işler için gücüm bardan, min bäxetli turmuşumdan ышанычлы kişim var. Min digene hallerden, min ağır mellerden, dayanırlı kişim sin var, ышанычлы kişim var. Dayanırlı kişim sin var, ышанычлы kişim var. Karşak bulu sine tiyingim, terek bulsun singayingim, dünya şatlıkka tulasın. Var bulup kanatlarыбыз, bu bäxetli şaklarыбыз, gümürlük bulak görüsün. Görlep bargan işin bardan, işler için gücüm bardan, min bäxetli turmuşumdan ышанычлы kişim var. Min digene hallerden, min ağır mellerden, dayanırlı kişim sin var, ышанычлы kişim var. Dayanırlı kişim sin var, ышанычлы kişim var. Minim şunday kişim var. Naila Fazliyevna Mavludovаны 50 yaşlık oltun юбилейи bilen ылы yürekten kıtlap iň жылы tilekleriň kızları Zülfiye, turmuş ipteşi Ildar, onuklary Aynel, Melike, kızı Gülnur kıtlılar. Yaratkan aniyimiz, sevgili ebekeyimiz, bu dünyaga bizni tudurup, bizni yaratıp, nazlap üstirdin. Bizning hoktagına oylap, etiyimiz bilen suluysiz. Haligizden kelgen kadar yerdem etirge tırışasız. Siz bizning şın ma'nosinde eng ulu tayanışlarыбыз. Biz barыбызda sinden әni, bara örnekkini alıp yaşaybiz. Hazır indi min özüm de әni buldum. Senin ise seyikli onuklaryň bar. Bu, äkrinlep gymir uzup bara degenini öz şiratında anlata. Yakınыбыз bizning. Rühsat etsini şın köngülden kıtlap, başlap uzun, sağlıklı gymir tilerge. Bala onuklaryňyň rahmetin, igiliklerin süzüp, olda da matur gymir et. Kileşegin ötkeninden maturrak bulsun. Küpni körgen bulsaň da sen sınmışa, sığılmışa yaşaysın. Elegi köşkü ruhunny olda da yogaltma. Bäxetli bul yakınыбыз. Matur yaz taňy atkanda tuğansın sen dünýaga. Nindi tilekler izleyek iň hürmetli anaga. Sabdygaçlar kunup sayry olmagaçka irteden. Bugün bizning köngel taşa, bigirek matur hislerden. Bir oylasaň şatlykly da, moňsu da äni bu gün. Istedi gymir ýolyňa tagyn bir ýylyň bu gün. Kartayam dep oýly körme, bar kim işin yaşysy. Bar biteli kimler işin izgi işler işlisi. Bäxetli bul, sağlıklı bul, beýremiň kutly bulsun. Tabynyň ardyna ýakynlar, nibar tuganlar tılsın. Kim köngilli, ıly janly, tatlı süzlänýebiz. 30 yıl birge etiyimiz bilen yaşap, dünyanın eşisin, dişisin, kaygı hasretin tatıp birge buldığız. Hem balalarıgızga da eti eni nazın muldan tatıttığız. Eniyi bizni ovulda da, ılısı da kişisi de hürmet ete. Ul yüzü de barısına da halden kelgençe yerden kulun suza, tatlı kiňeşin bire. Anın bir şey tabını mul, koynar peremeşeleri tabada. Hallerin deyip eni sıry, bir gün kalmy halimni bilmişe. Şatlığımны tıyıp yaşıyor, kaygım bulsa kalmış sezmişe. Aniyim, bägrim, nindi ılı zat sen, nindi rahat ani diýüwe. Aniyim deyip sıraw bergen şakta şul sırawga jawap bilüwe. Ani işin bala, bala indi.
Көн, төн уйлы йөрәк парасын. Ниләр булды? Кая югалды ди бирми торсаң бер көн хәбәрен. Исән генә булыгыз сез диеп, елап-елап укый дугасын. Әниемнән изге дуга алам, чөнки беләм кабул буласын. Мин дә кылам әниемә дуга, рәнҗемә дип авыр чакларда. Рәхмәт сиңа, шиксез рәхмәтем, әле син бар мине якларга. Куанышым, шатлык, таянышым, сердәшем син, якын дус сыман. Яшә әни, яшә җир йөзендә якын кешем булып, кал һаман. Сәламәтлек, шатлык, бәхет белән терәк булып безнең иңнәргә, пар канатлар булып әти белән талмый атла гомер үренә. Кадерле Наилә Фазлиевна, балаларыгыз ихластан бүген кәефегезнең күтәренке булуын телиләр. Һәм юбилеегыз белән котлап бүләккә җыр юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Isen sağ yere değilsin, uyumda da köngelde de yaşa bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Oyşan mыңайы боласы, күреп шау шәшләреңне. Мин телим синең һәр вакыт, елмаеп яшәвен яне. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрән. Телимизгә теләкләренә uzun bulsun ömrü. Бүләк итәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын